Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Пандемия дәвам итә, коронавирусның яңа штаммнары барлыкка килә. Прививканы вакытында ясатырга кирәк. Хастахана хезмәткәрләре ревакцинация уздылар. Кар күп яуу сәбәпле коммуналчылар кыен хәлдә калды. Социаль челтәрләр халыкның шикаятьләреннән тулды. Тукай районында үлем белән тәмамланган юл транспорт һәлакәте булды. Чаллы астында берничә автомобиль бәрелешкән. Бишенче шәһәр хастаханасы хезмәткәрләре ревакцинация уздылар. Пандемия дәвам итә, коронавирус инфекциясеннән яңа штаммнары барлыкка килә. Шуңа күрә вакытында прививка ясатырга кирәк дип ассызыклый табиблар. Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. Бишенче шәһәр хастаханасы секретаре Илнара Хужина ревакцинация узган инде, шуннан соң әти-әнисенә дә прививка ясаткан. Чалның әнисе риск төркеменә керә, ул укытучы булып эшли. Вакцинацияны алар инде җәй көне уздылар. Сәламәтлек барыбер инде һәрберебезгә иң мөһиме. Шуның өчен инде уемда да югы ясамыйм дип, иң беренче булып безнең мәктәпләрдә инде оештырдылар, төрле мәктәпләрдә. Шуңа күрә без инде коллектив белән вакцинация ясап, икенче тапкыр инде ревакцинация. Мин сәламәтлек өчен, гаиләм өчен борчылам. Шуңа күрә инде моны мәҗбүри дип саныйм. Коронавирус белән хәл киеренке кала, өстәвенә илдә тагын бер яңа штамм омикрон теркәлә башлады. Больные поступают, сами не знают, что больные. Постоянно идет перевод в ковидные госпитали, поэтому вынуждены постоянно поддерживать титр на высоких цифрах. До вакцинации я исследовала уровень антител. У меня антител не было, я не болела. И после вакцинации я проверила уровень антител, у меня был достаточно высокий титр. То есть вакцина сработала. Табиблар ревакцинацияны 6 ай сайын үткәрергә киңәш итә. Гәрчә сертификат ел дәвамында гамәлдә булса да, һәр кешедә антитәнчекләрнең дәрәҗәсе төрле һәм бу хакта онытырга ярамый. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Узган тәүлектә Татарстанда коронавирус йоктыруның 111 яңа очрагы теркәлгән. 15 кеше чирне республикадан читтә йоктырган, калганнары авыру кеше белән аралашканда электергән. Чаллыда узган тәүлектә коронавирустың тагын 20 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 18 гыйнварга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 44522 очрагы билгеле. Аларның 37786-сы терелгән, 128-е узган тәүлектә. Шәһәрдә 16 көн эчендә бер айлык норма кар яуды. Мондый аномаль күренеш аеруча коммуналь хезмәтләрне кыен хәлдә калдырды. Чаллы урамнарын кардан арындыру хәзер төп проблемаларның берсе. Социаль челтәрләрдә шәһәрдәшләр канагатьсезлек белдерәләр, тротуарларның чистартылмавын назарланалар. Теманы хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. Кар өемнәренә каршы көрәшергә урам җыештыручыларның гына көче җитми. Йорт яны территориясен хәзер биредә яшәүчеләр дә чыгып чистарта. Наталья Прослова әйтүенчә, башкача мөмкин түгел. Бергә чыгып эшләсәң генә территорияны кардан чистартып бетереп була ди ул. Дворники сами не справляются. Видите, снега сейчас очень много выпадает. Ну, как можем, жители многие вышли с лопатами, помогают убирать двор. Самое главное, чтобы у нас были парковочные места свободные. Күпләп кар явачагы турында шәһәр мэре узган атнада ук кисәтеп куйган иде. Коммуналчыларга әзер булырга киңәш итте ул. Шәһәр урамнарын һәм тротуарларын 200-дән артык техника, йорт яннарын чистартуга 1000-нән артык урам җыештыручы чыкты. Шуңа да карамастан теләгән нәтиҗәләргә ирешә алмадылар. Но не по трое же суток двор чистить. У нас же двор не взлетно-посадочная полоса. Да, большие дворы, но не такие же. Вот это равнодушие, ладно потом, пусть снег выпадет. Вот снег падает, значит, каждый день. Ну и что каждый день? До обеда убираем, после обеда опять придется убирать. 12-нче комплекстагы идарә итү компаниясе бөтенләй урам җыештыручысыз калган. Эшче иң җаваплы вакытта күпләп кар ява башлагач китеп барды ди идарә итү компаниясе җитәкчелеге. Ярый йортта яшәүчеләр хәлгә кергән һәм үзләре көрәк тотып йорт янын чистартып чыккан. Прям сюрпризом было. Вот прям молодцы жильцы, очень хорошие. Да, сами инициативу проявили, сами вышли. То есть в этом плане у нас все хорошо с ними. Но и рабочей силы не хватает. Дворников везде очень тяжело. Урам җыештыручыларның җитмәве күп кенә идарә итү компанияләрендә күзәтелә. Хезмәт хакы түбән, эше авыр. Яшьләрнең берсе дә көрәк тотып эшләргә теләми. Күп очракта пенсионерлар эшли.
Дворников, конечно, как всегда, катастрофически не хватает, тем более в такие, конечно, аномальные условия зимы, как в этом году у нас очень большое количество выпало осадков. Мы работаем в экстренном режиме, каждый день дворники выходят, все в полном составе, полный состав техники, спецтехника работает каждый день. Урам җыештыручыларга кытлык булуга карамастан, коммуналчылар алдында урамнарны кордан арындыру бурычы кала. Аларның эшчәнлеге хәзер торак инспекциясе контролендә булачак. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Тукай районында Круглый поле бистәсе янында берничә машина катнашында юл һәлакәте була. Кызганычка каршы үлүчеләр дә бары тулырак хәбәрчебез материалында. Авария Шолозей трассасында була. Якынча мәгълүматлар буенча 2 машина юлдан читкә төшә. Берсе каршы якка таба чыга, тагын 2 машина борылып баса. Мы ехали, здесь уже ДТП, 3 машины было где-то. Мы спокойно начали проезжать это ДТП, получается. И вот эта Веста стояла здесь. Ларгус разогнался, получается, скорость не соблюдал. Задел Весту начал крутить и в нас. Шахитлар сүзләренчә, бер автомобиль пассажиры авария билгесен куярга чыккач, аны узы баручы машина бәрдерә. Пошли знак выставлять. Знак, пошли выставлять. И на скорости вот синий Ларгус сбил одного, кто выставлял знак. Но он тоже не виноват. Тут такие сугробы были с утра, как рассказывается. Тут слева. То есть его занесло. То есть у него никаких повреждений не было. Его просто сзади, тут скорость такая, что 100 км в час не успеешь остановиться. Алган җәрәхәтләрдән әлеге кеше шунда ук үлә. Хәзерге вакытта фаҗиганың нечкәлекләре ачыклана. Водитель автомашины «Лада Ларгус», управляя транспортным средством, не выбрал безопасную скорость движения, не учел дорожно-погодные условия, снегопад, и совершил наезд на пешехода, который в темное время суток находился на проезжей части дороги без световозвращающих элементов на одежде. Далее автомашина «Лада Ларгус» совершил столкновение, состоящее на дороге автомашины «Лада Веста», где на заднем сиденье находилась пассажирка. «Лада Веста» по инерции совершает столкновение попутно движущейся автомашиной ВАЗ-2114. Авария нәтиҗәсендә юлның бу өлешендә бөкләр барлыкка килгән. ЮХИДИ хезмәткәрләре машина йөртүчеләрдән тизлекне арттырмауларын һәм юл кагыйдәләрен үтәүләрен сорый. Лилия Гатина, Арина Аразова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстан буенча Роспотребнадзор идарәсе 19 гыйнварда көндезге 2-дән 4-кә кадәр эшкуарлар өчен бердәм ачык ишекләр көне үткәрә. Чаллы территориаль бүлеге белгечләре Низамеддинов урамы 14-нче йорт 3-нче кат адресы буенча идарә компетенциясе кысаларында эшмәкәрләргә консультацияләр үткәрәчәк. Кабул итү алдан язылу буенча 8552-320600 яисә 320599 телефоннары буенча башкарылачак. Укучыларны ел саен үткәрелә торган татар теле, туган телеме шәһәр интеллектуаль таны белү уенында катнашырга чакыралар. Уенда 5-8 сыйныф укучылары катнашачак. Чараның сайлап алу турлары 11-17 февральдә Заман яшьләр үзәгендә узачак. Уенның асылы рус теленнән татар теленә тәрҗемә итү, сүз тезмәләр һәм тәкъдимнәр, шулай ук татар язучыларның шигырьләренең биографияләрен белү. Уенның йомгаклау этабында 3 команда көч сынашачак. Финал уены 21 февральдә көндезге сәгать 2-дә Заман яшьләр үзәгендә узачак. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Магазин РМ одежды и обуви поздравляет всех с Новым годом и дарит вам скидку 20% на весь ассортимент. ТЦ «Одежда», бульвар Энтузиастов, 14, первый комплекс. В санатории Шифалы-Суй Жминводы разработана специальная программа для людей золотого возраста. Вы почувствуете, как жизнь заиграет яркими красками. Требуется рабочий на производство, стабильная заработная плата, официальное трудоустройство, обучение, вахта по проспектам города. Телефон отдела кадров 46 53 11.